Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Изге гамәл мөмкинлекләре шикле булганнарга республикабыз төбәкләрендә хәйрия чаралар дәвам итә. Бу мероприятие безгә инвалидларга бик кирәк. Ел буена көтеп алабыз без. Чөнки күбесе өйдә утыра. Монда килгәч, алар аралашалар берсе белән. Рух көче Ознакайда инвалидлар декадасы кысаларында өстәл теннисы, кул көрәше, шашка, шахмат уеннарында көч сынаштылар. Аларның ихтияр көче бик зур, алар безгә үрнәк булып тора. Шуның өчен безнең бүген инде ярышлар инде менә күп спорт төрләреннән без аларга уңышлар телибез. Башкарма аппарат Әлмәтнефть 2-ге каршы. Колабызда 3-чы хоккей лигасы ярышлары башланды. Я смотрю хоккей, красивый хоккей, игроки подготовленные, игра динамичная, все отлично. Гражданнарның жауапсызлылыгы, бәхетсезлек очрагына беренче адым. Шулай романтик экстремаллар сюрприз аркасында үз гомерләрен куркыныч астына куя. Шәһәр күлендә алар юкабыздагы яуган карда йөрәк ясарга була. Кичә төнлә автомобильдәге бызның ныклылыгын тикшерергә карар кылалар. Бу исә фаҗигале нәтиҗәләргә дә китерергә мөмкин. Әлмәт эзләү коткару посты начальнигы Фасхетдин Сыраев сүзләренә караганда, ныкбыз -15 градус температурада 3-5 көн торганда гына хасил була. Хәтта бу очракта да өслек якын урнашкан үсемлекләр, агымнар һәм шишмәләр аркасында куркыныч тудырырга мөмкин ди. Шуның өчен кешеләрне сорыйбыз, аларга хәбәр татабыз, что чыкканчак алар беренче должны уточнить, можно ли выходить на лед. По нашему телефону можно позвонить 220-112. Ну, хотелось бы, чтобы прежде всего, алар чыкканчак, алар информацияны алсыннар иде бездән. Бәла булмасын өчен халыкның киләсе атнадан эзләү коткару отряды хезмәткәрләре, экологлар һәм полиция хезмәткәрләре шәһәр һәм район судлыкларында патрульлек итә башлаячак. Татарстанда 2020 елдан гамәлгә кертелгән авыл ипотекасы эшли башлаганнан алып 2024 елның ноябренә кадәр 4400 ташламалы кредит теркәлгән. Бу хакта РБК каналына сылтама белән Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Росреестр мәгълүматларына караганда, Идел буе федераль округында 3% авыл ипотекасы аеруча популяр булган. Программа гамәлгә кертелгәннән бирле округта 34100 ташламалы авыл кредиты рәсмиләштерелгән. Бу әлеге программа буенча рәсмиләштерелгән кредитлары гомуми саныннан 35% тәшкил итә. Авыл ипотекасына ихтыяҗ буенча 2нче урында Үзәк федераль округ, биредә 16800 кредит теркәлгән. Шулай ук билгеләп үтелгәнчә, Татарстан әлеге округларда авыл ипотекасына ихтыяҗ буенча лидер төбәкләрнең берсе. Татарстан Республикасыннан тыш кредитның бу төре Башкортстан, Удмуртия, шулай ук Курск, Белгород һәм Воронеж өлкәләрендә дә популяр. Гомумән алганда, авыл ипотекасы программасы гамәлгә кертелгәннән бирле Россияләр 37800 ташламалы кредит теркәгән. Әлеге санның күпчелек өлеше сату-алу килешүе буенча рәсмиләштерелгән. Шулук мәгълүмат агентлыгы республикада бер атнада 18-24 ноябрьдә яшелчәләрнең бер өлеше кинәт кыйммәтләнүендә хәбәр итә. Кыярның 1 килограммы бәясе 11%-ка артып уртача 154 сум 54 тиен тәшкил итә. Моннан тыш бәрәңге яратучыларда икенче ипине алдагы атнагыдан 10%-ка кыйбаткарак бәягә ала башлаган. Помидор бәясе 9%-ка диярлек, башлы суган 8. Ак күчәнлек кәбестә 6%-ка кыйммәтләнгән. Бәяләре арту
тотушы азык түлек исемендәге тоз, тауык йомыркасы, каймак, майлылыгы 2дән артык процент булган пастеризацияләнгән һәм стерильләштерелгән сөттә бар. Аның каравы пешерелгән колбаса бәясе 2%-ка, балалар туклануы өчен җиләк, җимеш, консервалары бәясе 2%-ка кимегән. Алма, кишер, карабыда ярмасы, бодай уны, балалар туклануы өчен ит консервалары, ярым ырсланган колбаса һәм башкаларның бәясе 1% шикләрендә үзгәргән. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Татнефть хәйрия фонды рухият программасы кысаларында чыгарылган 6 басманы укучыларга тәкъдим иттеләр. Менә инде 28нче ел рәттән нефтчеләр күренекле һәм яшь авторларның иҗатын китап итеп киң җәмәгатьчелеккә тарату юлы белән Татарстан халыклары мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә үз өлешләрен кертә. Чарада хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова катнашты. Сүз аңа. Бүген тәкъдим ителгән китаплар укысы татар телендә. Чәчәкле шомлык исем, гомер арманлыклары, тәкъсис буран һәм театр сексуалитетына багышланган китаплар басылып чыккан. Моннан кала икесе рус телендә. Монда дигән хәрби уйнардан автор белән таныш, силә бүлеккә китап алып китү мөмкинлеге дә бар. Моны турында киләсе чыгарылышта карыябыз. Мөмкинлекләре шикле булган әлмәтлеләр өчен шәһәребездә бәйрәм чаралары дәвам итә. Чираттагысы Әлмәт шәһәренең дини-мәдәни үзәге кафесында үтте. Әлеге чараны Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар хәйрия фонды белән бергә оештырды. Сүз Энҗи Хәсәншинага. Шара Коръән аятлары белән башланып китте. Агропоселок бистәсендә урнашкан Нурлы мәчете имамы Мәгъсум хәзрәт Нуретдинов чыгышында бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе, гыйбадәт кылуның әһәмиятенә тукталып китте. Аллаһ Тәгалә кешеләрне нормаль yaxşılık bilen de sınarman degen, maşallık bilen de sınarman degen, mal bilen de sınarman degen, maldan birlik de sınarman degen, maldan balık da sınarman degen, baylık bilen de şulay degen, исәнлек, саулык bilen de şulay. Ансар хәйрия фонды җитәкчесе Руслан Бажутов үзенең чыгышында мондый чаралар булдыруда ярдәм иткән өчен Әлмәт мөхтәсибәтенә һәм шәһәребез иганәчеләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мул табыннар артында мөмкинлекләре шикле булган 50гә якын кеше очрашып, бер-берсе белән танышып, аралашырга мөмкинлек тудырылды. Монда төрле категория инвалидлар бар. Сукырлар, коляскаларда и колаклар ишетми торганнар. Бу мероприятие безгә инвалидларга бик кирәк. Ел буена көтеп алабыз без. Чөнки күбесе идә утыра. Монда килгәч, алар аралашалар бер-берсе белән. Кайгыларын, хәсрәтләрен, шатлыкларын бүлешәләр. Шукраклар җәмгыятеннән Әлфия Галиуллина үзенең язган шигырьләре белән дә уртаклашты. Һәрбер кеше бәхет өчен туа. Бәхет дигән әйбер искитмәле. Бик аз кирәк кайбер кешегә. Кыенлыклар килеп шуны җиңсәң, бәхет шунда икән диелә. Кемгәдер бәхет мал җыюда, кемгәдер ярдәм итүдә, ярдәм итә торган бәхетләр күбрәк булсын иде бу илдә. Энҗи Хәсәншина, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 3 декабрь Халыкара инвалидлар көне уңаеннан Ознакайда хәйрия марафоны узды. Әлеге игелекле чарада район җитәкчеләре, депутатлар, хезмәт коллективлары, эшмәкәрләр, шәхси затлар үзләреннән өлеш керттеләр. Анда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Сүз Илмира Шарифуллинага. Мөмкинлекләре шикле гражданнарга, мохтаҗларга ярдәм йөзеннән шәфкатьлелек марафоны районда һәр ел саен уздырыла. Аның быелгысы күңелләр изгелектә исеме астында узды. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин үз чыгышында бу игелекле гамәлдән читтә калмаучыларга рәхмәт сүзләре җиткерде. Бик зур рәхмәт шушы әниләребезгә, балаларыбызны тәрбиялиләр, давалыйлар. Безнең бурыч инде ярдәм итеп торырга. Менә бик зур рәхмәт барлык азнакайларга, җитәкчеләребезгә, депутатларыбызга. Ел сайын шушы хәйрия марафонында катнашалар, үзенең өлешен кертәләр. Ел дәврендә шушы кергән акча белән без шушы безгә килгән кешеләргә ярдәм итәргә тырышабыз. Игелекле чарада Дәүләт Советы депутатлары Фердинанд Ягыфаров һәм Алмаз Фәритов та катнаштылар. Бу марафон бик кирәкле, бик әйбәт чара. Бик зур рәхмәт Марсель Зуфарчка, менә Азнакай халкына барсына да беркем дә читтә калмый. Монда и һәрбер кеше үзенең өлешен кертә. Бүген Азнакай муниципаль районында 5000гә якын инвалид яши, шуның 265-е балалар. Алар төрле чараларда актив катнашалар, үзләренең сәләте, ихтыяр көче белән күпләрне шаккаттыралар. Әби бабай йөртте мәчеткә 8-9 яшьтән ук.
Mələkə çoxdan Allah'a şükür, elhamdülillah. Уже 10 yıl namazda. Bir tapqır. Allah'ım da gala yardımı mine sizlere. Elhamdülillah. Бәләкәйдән үк менә с рождения безнең балага врачлар, балалар табиблар буквально безнең спасали нас. Безмерно мин аңа аларга баш иям. Бөтен әйбәт кешеләргә, безгә очраган кешеләргә бик зур рәхмәт. Аларның өлеше бик күп безгә шәгәнгә. Шара күңелле концерт программасы белән, бүләкләүләр белән үрелеп барды. Физик мөмкинлеге шикле булганнарга матди ярдәм күрсәтү йөзеннән үткәрелгән әлеге чарада 514 меңнән артыграк акча җыелды. Хәйрия фондына кергән акчалар авыру балаларны дәвалауга һәм катлаулы тормыш хәлендә калган кешеләргә ярдәмгә юнәлдереләчәк. Шәфкатьлелек марафонына бүген старт бирелде. Мондый чара әле атна дәвамында узачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Ознакайның Шатыртау арена спорт комплексында сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге шикле кешеләр катнашында спартакиада узды. Әлеге чара инвалидлар айлыгы кысаларында оештырылды. Максаты көчле уенчыларны билгеләү. Физик мөмкинлеге шикле кешеләр өчен мондый чара районда ел сайын үткәрелә. Быелгысында да өлкәннәр дә, мәктәп укучылары да теләп катнашты. Мин ГТО ярышларында беренче тапкыр катнашам. Миңа бигрәк тә озынлыкка сикерү һәм алга иелү ошады. Сүз уңаеннан, Азнакайның физик мөмкинлеге шикле кешеләрдән оешкан спорт командасында бүген 30дан артык кеше шөгыльләнә. Алар республика спартакиадасы җиңүчеләре дә. Елда аны көтеп алалар безнең спортчылар. Без әйтәбез инде аларны люди не ограничены возможностями, потому что аларның ихтияр көче бик зур. Алар безгә үрнәк булып тора. Шуның өчен безнең бүген инде ярышлар инде менә күп спорт төрләреннән без аларга уңышлар телибез бәйрәм белән. Спорт бәйрәмендә катнашучылар өстәл теннисы, кул көрәше, шашка, шахмат уеннарында көч сынаштылар. ГТО нормативлары да тапшыра алдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Юбилейный спорт сарайында бірдәм 3 хоккей лигасы кысаларында чираттагы сезон башланды. 18 ноябрьдән инде 2 тур узды. Узган шимбәдә бызда Хаваскар дивизионында Башкарма аппарат һәм Әлмәтнефть 2 командалары очрашты. Татарстан Республикасы Көньяк-Көнчыгыш бердәм эшче хоккей лигасының Татнефть профсоюз кубогына хоккей буенча ярышлары инде 15 ел уздырыла. Хоккей календарында алар 2011 елда барлыкка килде һәм шул вакыттан бирле кайчандыр ишек алларында хоккей белән шөгыльләнгән һәм балалар өчен популяр ярышларда катнашкан. Бүген исә нефть сәнәгатендә эшләүче хезмәткәрләрне берләштерә. Шулай итеп, хоккейга җитештерүдә эшләүче халыкны җәлеп итү хисабына спортта берләштерүдә тагын бер адым ясалды. Бердәм эшче хоккей лигасы матчлары хезмәт коллективларына зур популярлык казанды. Аларның хезмәткәрләре очрашуларга рәхәтләнеп йөри һәм үз командаларына җан ата. Ребята, молодцы, держитесь, мы с вами. Ну все отлично. Как обычно, всегда все хорошо. Мне все нравится. Я смотрю хоккей, красивый хоккей, игроки подготовленные, игра динамичная, все отлично. Бузда Башкарма аппарат һәм Әлмәтнефть 2 командалары. Уенчылар җитди, һәрберсенең максаты бер җиңү. Мы представляем аппарат Татнефти. Без Татнефть аппаратын тәкъдим итәбез, шуңа күрә хаталарга юл куярга ярамый. Һәр уенга соңгы яуга барган кебек барабыз. Как на последний бой на каждый матч. Эмоции у меня боевые. Җитәкчеләребез дә максат куйды, җиңәсе килә. Иң мөһиме җәрәхәтләрсез уен булсын. Задачу поставила и надеемся без травм. Самое главное. Задача одна победа. Бурыч бер җиңү. Һәр уенга шул максат белән киләбез. Турнир каждый играет только победа. Заряд позитивный на игру. Уңай заряд белән килдек. Көчле булырбыз дип өметләнеп, без Башкарма аппарат командасын җиңәргә тиешбез. Уенчыларның күтәренке кәефе очрашуны шактый кызыклы итте. Беренче периодта ук Әлмәтнефть командасы көндәш капкасына алка кертә алды. Моны Равил Саттаров эшләде. Ләкин бу җылыну гына иде. Башкарма аппарат командасы бирешергә җыенмады. Инде икенче периодта Вадим Батурин 2 алка кертә һәм Раил Ибраһимов алкасы команданы ышанычлы рәвештә алга чыгара. Өченче периодта командалар бер-берсенең капкасына тагын берәр алка кертәләр. Нәтиҗәдә уен 4-3 исәбе белән Башкарма аппарат командасы файдасына тәмамлана. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Хоккей темасын дәвам итеп, кеше нефтяник командасы қонақта екінші ойынын уздырды. Әлмәтлілер верхние пушмада Горняк УГМК командасы белән очрашты. Ойын бірінші минуттан ук барып шықмады. Хужалар бірінші болып алға кірттілер. 12 минутқа исәп инде 3-0 иде. Біздің команда составында бір алқаны Михаил Мокин кіртсә дә, бу ойын нәтижелерін үзгәрешсез калдыра. Икенче периодта ураллылар тагын 2 алқа кірттелер. Шулай итеп исәп 5-1 кала. Иртәгә 5 декабрьдә нефтяник Магнитка белән уйнаячак. Аңа кадәр Түбән Камада республика районнары арасында спорт гимнастикасы буенча ярышлар уза. Анда Сафина Жиглова беренче яшүсмерләр разряды программасын башкарып, икенче урынга лаек була. Сафинаның тренеры Марина Салахова. 1 декабрьдә Ознакойда узган ярышларда нәни әлмәтлеләр уңышлы чыгыш ясап кайтты. Беренче кар бөртекләре исемле спорт акробатикасы турнирында Олимпия резервындагы спорт мәктәбе укучылары призлы урыннар яулады, дип хәбәр ителә учреждениенең рәсми аккаунтында. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат, хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Милләй Сәнгалиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.